Шуны әйткәндә, Абдулла әфәндинең оныклары шушы матур кичәдә чыгыш ясарга кирәк дип шалтыраткачтан бер кадик алып калдым, чөнки беренчедән шундый дәрәҗәле кешенең истәлегенә багышланган кичәдә катнашырга, икенчедән шундый дәрәҗәле артистлар белән бер рәттән катнашырга, аннан соң өченчедән җәмәгать яшерен батырын түгел, Абдулла абыйга бирелгән моңның бәләкәй генә кисәгендә Ходай Тәгалә миңа бирмәгән көннәнчеккә каршы. Шуның эчендә уйладык, икенче җырны ниндине башкарып микән инде дип, нәкъ менә шушы җырга тукталдык. Шул сәбәпле Абдулла абый да бик оптимист, бик шаян күңелле кеше булган һәм миңа калса, нигә бу җырны җырларга кирәк икәнен, ул мине яхшы аңлар иде дип уйлыйм мин. Илфат Шигаповки һәм сүзләре бар көчеңне җыеп торып бас дип атала. She